Исәнмесез, эфирда шәршәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. 51-нче комплекста баскычны ясаганнар, ләкин эшне ахырына кадәр җиткермәгәннәр. Ни өчен? Шәһәрдәшләрнең зары буенча урында Ләйсән Ханова булып кайтты. 42-дә 10 йортында яшәүчеләр үзләре машина кую урыны булдырган. Парковканы ничек оештырырга? 08-08-2018 Чаллыда 71 пар үзләренең никахларын рәсмиләштерер өчен матур дата сайлаган. Баскычны ясаганнар, ләкин эшләрен ахырына кадәр җиткермәгәннәр. 51-нче комплекста яшәүчеләр шундый шикаят белән халык контроле порталына мөрәҗәгать итте. Баскыч беткән урын җиргә тоташа, анда таш түшәлмәгән, урынга хәбәрчебез Ләйсән Ханова чыкты. Бу баскыч буйлап кеше күп йөри. Ул шактый уңайлы итеп эшләнгән, җәяүлеләр өчен дә, коляскалар өчен дә урыны бар. Ләкин пандус бетүгә кеше турыдан-туры пычракка килеп төшәргә мәҗбүр. Баскыч 51-01 йорты белән 37-нче мәктәп арасында урнашкан. Аның аша йөрү мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләргә дә, коляскаланиләргә дә, хәтта велосипедчыларга да читен. Конечно, неудобно. Очень грязно после дождя. Пройти сложно. Да, скорее неудобно. Ну, лестница металлическая, ходячая, движется под ногами. Требует ремонта, да. Проблема бигрәк тә яңгырлар яуганнан соң актуальләшә. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, мондый хәл инде ел буе дәвам итә. Эта лесенка верхняя, посмотрите, она у нас сделана, а нижняя, осталось вот совсем немножечко. Эти лесенки были сделаны в прошлом году. Учитывая многочисленные жалобы жителей и то, что тут были страшные переходы, бетонные, разломанные лесенки. 25-нче комплекста да нәкъ шундый проблема иде. Җәмәгать транспорты тукталышына илтүче баскыч уңайлы тирәлек программасы таләпләренә туры килмәде. Җирле үзидарә аткан грант әлеге проблеманы хәл итәргә булышты. Все гранты, которые мы выигрываем, мы стараемся вложить в нужды жителей. Самое первое, что мы сделали спусковые лестницы. Всего на грант нам хватило на 4 лестницы. 51-нче торак эксплуатация участогында безгә комплекстагы баскычны 1 сентябрьгә кадәр эшләп бетергә вәгъдә иттеләр. Ул уңайлы тирәлек программасы таләпләренә тулысынча җавап бирергә тиеш. Ләйсән Ханова, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшлим. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Чаллыда машина кую урыннары җитмәү проблемасы актуаль. 42-нче комплекста яшәүчеләр исә үзләре парковка оештырырга булган. Алар 42-дә 10 йорты ишек алдында 18 машинага урын ясаганнар. Ишек алдында парковка булдырыр өчен нәрсә эшләргә? Бу күпмегә төшәчәк, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Әлеге мәйданда автомобильләрен калдыручылар штраф түләгәннәр. Хәзер исә барысы да закон буенча төзекләндерелгән парковкада һәр машинаның үз урыны, бер урын өчен һәрберсе 18600 сум түләгән. Люди согласились платить, потому что хотят чувствовать и жить в доме своем комфортно. А почему? Потому что многие берут места на стоянках, на парковках, потому что приезжают поздно ночью. У каждого разный бизнес. Ночью приезжают, машины ставить некуда, весь город забит машинами. Сәгыйть Сәйфетдинов барысынан да канәгать калган акчаларга видео күзәтү яктырткыч баганалары урнаштырырга, агачлар утыртырга вәгъдә иткәннәр. Әлбәттә җайлы. Мен авылга кайтып йөрим атна саен. Кичкенә соңына киләм. Анда бит инде соң килгәч урыннар бетә, тулган була дворлар. Монда, конечно, җайлы килеп туктансаң, кертәсең, куясың машинаны. Бары теге ташландык җире бит инде баян әйткәндә. Парковкага каршы торучылар да булган, әмма өй яны территориясында стоянка булдырыр өчен җыелыш уздырып, йортта яшәүче шәһәрдәшләребездән ризалык алганнар. Ризалык бирүчеләр саны 51%, димәк машина кую урыны ясарга мөмкин. Иҗтимагый үзидарә рәисе киләчәктә полициянең үзәк бүлеге бинасы артында да 20 машина урыны булдырырга тели. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шәйдуллин, яңалыклар.
Ел башынан приставлар аша шәһәрдәшләр торак коммуналь хезмәтләр өчен 82 миллион ярым сум бурыч кайтарган. Республика буенча исә бу сан 317 миллион сумны тәшкил итә. Бурычлыларга карата төрле чаралар кулланыла. Буларга шәхси милеккә арест салу, хезмәт хакын алып калу, Россиядән чыгуга шик кую, күчмә һәм күчемсез милекне теркәүне тыю керә. Ярты ел эчендә Татарстанда бурычлылар 130 меңгә якын автомобильне, 8 меңнән артык күчемсез милекне терки алмаган. Бурычлыларны Россия суд приставы хезмәте сайтынан яки дәүләт хезмәтләре порталы аша белергә мөмкин. Рособорнадзор сәламәтлеге шикле гражданнарны югары уку йортларына кабул итү мәсьәләләре буенча кайнар линия эшчәнлеген дәвам итә. Телефон аша белгечләр 1 сентябрьгә кадәр җавап бирәчәк. Кайнар линия телефоны буенча югары уку йортларына укырга керүчеләр һәм аларның әти-әниләре шалтырата ала. Рособорнадзор хезмәткәрләре сәламәтлеге шиклеләрне югары уку йортларына кабул итү мәсьәләләре һәм бакалавриат, специалитет, магистратурага укырга керү буенча сораулар кабул итә. Bir kün içinde 70 par, bugün Şalınlı Tantanalar Sarayında гадәттәгедән 2 тапкыр күбрәк пар язылыштым. Өйләнешергә теләүчеләрнең саны күп булу үзенчәлекле дата белән бәйле 08.08.2018. Ни өчен яшь парлар ЗАГСка барыр өчен мондый көннәрне сайлый, хәбәрчебез Мәрьям Файрушина белде. 08.08.18 чыннан да матур дата. Яшь парларның күбесе язылышы өчен нәкъ шул көнне көткән. Иван Алексеенко бу тәкъдимне йөргән кызым Татьяна әйтте ди. Бүген инде алар ир белән хатын. Хотели в августе в начале, там было 8-18. Идея жены. Теперь. А что для вас эта дата? Знак бесконечности нашей любви. Красивая дата. ЗАГС хезмәткәрләре әйтүенчә, өйләнешүчеләрнең саны үзенчәлекле даталар туры килгәндә һәрвакыт күп. Мондый көннәрнең алдагысы 18 августта булачак. Тантаналар сараена бу көнне 88 парның килүе көтелә. Среда көн булга карамастан, бүгенге көндә парлар бик күп. Без аларны барсын матур итеп каршы алып, матур итеп язылыштырырга әзерләнәбез. Тантаналар сараеның 3 залында бүген көн буе яшь парлар һәм туй кунаклары белән тулы булды. Статистика күрсәткәнчә, гаилә куручыларының күбесе уртача 30 яшьлекләр. Мәрьям Файрушина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. 10 августта төзүчеләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәчәк. Гадәттәгечә ул энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда Евгений Батенчук һәйкәленә чәчәкләр салудан башланып китәчәк. Концерт программасы кичке сәгать 5-тә Яр буе мәйданында старт ала. Бәйрәмнең рәсми өлеше кичке сәгать 6-га билгеләнгән. Шәһәрдәшләр өчен йолдызлар чыгыш ясаячак. Кичке сәгать 7-дә татар эстрадасы җырчысы Гүзәл Уразова җырлаячак. Ә инде аннан соң сәхнәгә 80нче еллар йолдызы Доктор Албан чыга. Мәйданда төзүчеләр көне 21 сәгать 30 минутта салют белән төгәлләнәчәк. Безнең сораштырудан күренгәнчә, шәһәрдәшләр арасында бәйрәм шактый популяр. Үзебезнең каршыда мәйданыбыз җирак түгел, барабыз. Обязательно. Без төзүчеләр нәселенә булмасак та, җиңел промышленность эшләп барбыр киен тәртик без аларны. Көндез эшлибез, кичләр бәйрәм чыгарыбыз инде. Минем дә өчен бәйрәм. Бәйрәмчеләр, строительләрнең бәйрәм белән шул. Тазалык булсын инде. Строители хорошая профессия, конечно, достойная, очень важная, без нее никуда. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Лучшие спектакли театра «Мастеровые» за одну неделю с 9 по 14 августа. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл». Ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2. Дриада предлагает широкий ассортимент изделий из дерева. Всегда в наличии деревянный погонаж, двери, мебель и аксессуары для бань. Телефон в Челнах 44 88 00, в Елабуге 2 66 00.